Сәлем, шаян тиктірмас һәм һәр вакыт кызыксынучан дусларым. Кулларыгыз эшкә тотынырга әзерме инде? Алайса тизрәк кушылыгыз, бергәләшеп башлап җибәрик. Узган тапшыруда без сезнең белән кызыклы саннарны өйрәнә башладык. Без сезнең белән бер санын ясадык. Бүген 2 санын өйрәнәчәкбез. Моның өчен безгә катыргы, төсле кәгазь кисәкләре, менә шундый калын ябыштыргыч, күз, җилем яисә 2 яклы скотч, төсле фломастерлар һәм коши кирәк булачак. Эшебезне һәр вакыттагыча санны кисеп аладан башлыйбыз. Дуслар, коши белән эшләгәндә сак булыгыз, кирәк булса, әтәйнләрегездән ярдәм дә сорагыз. Икелебез әзер. Ул нинди хайванга охшаган? Минемчә, аккошка. Хәзер без сезнең белән аккошны ясарбыз. Моның өчен баштан аның томшыгын һәм канатын кисеп алырга кирәк. Хәзер детальләрне ябыштырып куябыз. Канатын ябыштыру өчен без калын ябыштыргычны кулланабыз. Күзен ябыштырып куябыз. Һәм төсле фломастерлар ярдәмендә бизәп бетерәбез. Шулай итеп без 2 санын да өйрәндек. Дуслар, сез дә һичшиксез ясаган саннарыгызны Instagramга «Шаян кул эшләре» хэштегы белән чыгарырга онытмагыз. Ә бүгенгә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.